Мұса Жәлел, Каска. Сугышчының күңле чөйір түгел, юк демегіз бізде кайгыру. Була кайчак, хәтті сөйіп киген киімнен де читен айрылу. Фронт кичтем, саклап ялкын кечен, еректе һәм талмас кулымда, кызыл йылдыз баскан кырыч каскам, ятып калды окоп кырында. Алда урман, дошман ул урманнан безгә каршы чиксез ут ачты, күк белән җир буй-буй дулкынланган кызыл тасма белән тоташты. Күзәтергә теләп дошман кырын, мин күтәргән идем башымны. Шул секундта ике зәһәр пуля янчып үчте кырыч каскамны. Беләм, алда немец снайперы. Ул мушкага мине утырткан. Ирек бирми 2 секундкада күтәрергә башына куптан. Мин каскамны салдым, җайлап кына куйдым аны окоп алдына. Фашист хәзер аңа автоматтан тыршып пуля яудыра. Юк, егетем, юкка азапланма. Күп калмады инде гомерең. Мин күзәттем аның пыскан урынын һәм күтәрттем күккә күмерен. Күп тә үтми, мәгърур ура тавышы яңгырады урман буенда. Тик янчылган ярым батык каскам. Ятын калдык окоп кырында. Ул яраксыз хәзер. Тик шулайда мин күңелдә сиздем кайгыру. Читен икән дуслар, сөйеп кигән киемнән дә кайчан айрылу. Кием генә түгел. Ул көч булып ватан сугышына кушылды. Мин онытмам. Саклап тормышымны, җиңү биргән җансыз дусымны.